Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирдә сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы һәм нәтиҗәле эш көне теләп калам. Бүген календар битләрендә 15 сентябрь, пәнҗешәмбе көнне. Көннең нәтиҗәлелеге нәрсәгә бәйле? Күпләр бу сорауга җавап эзли. Ә менә танылган композитор Марат Мухин көннең нәтиҗәлелеген иртән уянудан күрә. Иртән торып, иртән иҗат итсәм, көнем уңышлы уза. Гаиләмә дә күбрәк вакыт кала, чөнки гаилә һәм иҗат минем өчен бер бөтен дип бүлеште ул безнең иҗат төркеме белән. Игътибарыгызга Марат Мухин турында видео язма карарга тәкъдим итәбез. Ишеткәч, сез нинди хисләр кичердегез? Минемчә, һәр күзәнәгең белән тормышны ярату, яшисе килү. Чыннан да, музыканың сихри көче әнә шул сүз белән әйтеп, аңлатып та бетереп булмаган хисне белдерүдә. Бу хис сиңа тәэсир итә икән, композиторның таланты шуның белән бәяләнә. Марат Мухин 2000 елларда татар эстрадасына ташкын булып килеп кергән. Үзе белән яңалык, татар эстрадасына заманча Европа мотивларын керткән композитор, аранжировка остасы. Бүгенге көндә 100дән артык популяр хит җырлар авторы. Хит боламы юкмы, біз аны итоговый оценка үзебез ясалмыйбыз, бәлки біз, например, шулай итеп саныйбыз, хит була дип бөтен бәя ул тамашачы бирә. Һәм без аны җырларын күрсәтеп, тамашачының реакциясын карап, карыйбыз, удачный җыр или юкмы. Минемчә, хит ул вообще просто из ниоткуда булырга, может быть, 1-2 сәгатьтән нәрсәдер туып китә. Ул даже хит ул, минемчә, шундай бер интересный мотив истә кала торган, һәм ничектер беренче тапкыр тыңлыйсың һәм опа, менә монда ниндидер әйбер бар, все. Шәп припев булырга тиеш, һәм шәп аранжировка и аранжировкада шәп проигрыш. Марат Мухин талантын Аллаһтан биргән бүләк дип саный. Балалар бакчасына йөргән чагында ук ул тәрбияче апалары өйрәткән җырларны истә калдырып, өйгә кайткач уенчык пианинода уйный торган була. Әнисе Халидә ханым улының бу үзенчәлеген күреп ала һәм тәрбиячегә әйтә. Утырдым, беренче тапкыр настоящий фортепиано уйнадым. Утырдым да и сразу уйнап җибәрдем. Воспитательница, ничего себе, ничего было. Все, мы музыкалка биребез. Мухиннар гаиләсе җыр моңа гашык. Маратның әтисе Фәрит Вәгиз улы үз заманында вокаль-инструменталь ансамбльдә иҗат белән шөгыльләнә. Гаилә башлыгы Маратның музыкага тартылуын күренекле татар совет композиторы, ТАССРның атказанган сәнгать эшлеклесе Фасил ага Әхмәтов кайтә. Ул малайның ишетү сәләтен бәяли һәм талантны үстерергә кирәклеге турында әйтә. Шулай итеп, Марат Мухинны консерватория каршындагы махсус музыка мәктәбенә урнаштыралар. Иң беренче көйне Марат 5 яшендә яза. Газета битләрендә әлифба шигырен күреп ала, аны укый һәм үзеннән-үзе көй туа. Музыкадан беренче остазы Фасил Әхмәтовка да көйләп күрсәтә уланы. Фәслә буя күрсәттем. Менә улым молодец, менә бит шәп бит, давай буны журналга чыгарабыз. Там как раз Ялкын журналында, по-моему, чыгарганнар аны. Шулай итеп, Ялкын журналында Марат Мухин исеме басылып чыга. Бу зур уңышка тәүге адым була.
Мухин гел эзләнүдә. Еллар буе тупланган тәҗрибә һәм яңалыкка омтылу аның иҗатын кабатланмас итә. 2003 елда менә шул аппаратуралар барлыкка килде. Әзрәк эшли башладым, мин вообще белмәдем. Нәрсә ул микшер, кая басырга, нинди программа, компьютерны вообще белмәдем. Анда вообще темный лес минемчә иде. Шул бер Roland дигән синтезатор бар иде. Шунда мин аранжировкалар язган, компьютерда түгел. Хәзер инде бөтен треклары компьютерда эшләнә, чөнки анда возможностьлар күбрәк, модный звучаниялар бар һәм возможностьлар күп. 2003 елда эшли башладым, менә шулай итеп әкренләп, әле бик популярный түгел идем, һәм минем теге мозг не испорченный иде. Һәм минем бик күп влияние шул Европа музыкадан булган иде. Һәм миңа теге баяннар, курайлар, татар музыкасында теге кызык түгел иде. Миңа ошаган шул европейский стильдә, шундый прикольный, интересный треклар булсын дип, һәм шулай итеп яза башладым. Кабул иттеләр, карыйм бит, тегесе удачный килеп чыкты, булса удачный килеп чыкты. Аннарысын инде ничектер теге салаватны тыңлый башладым, бик күп. Аннарысын аңладым. Ни өчен теге татар җырларында моң дигән әйбер бар бит, мин әйтәм, ни өчен салават популяр, ни өчен шундый җырларны тыңлыйлар, алар кешегә ошыйлар. Һәм минем теге ничектер теге шундый поворот булды да, җырларына да икенчерәк эшли башладым. Уже аранжировкаларны икенчерәк эшли башладым. Уже теге курайларны, баяннарны кертеп, аннан аңладым инде. Мин бит әле теге ул вакытта бик опытный түгел идем. Үзем дә теге ничектер шул сферага кереп барам, үзем яртысын белмим, теге опыт инде теге бара, һәм язасың, һәм тамашачының реакциясын карыйсың. Дөрес яздым микән, нигә монда особо кул чапмыйлар инде, теге самая главная проблема там җыр матур иде бит, значит что-то не то. Вот, и ничектер шулай теге менә опыт инде теге еллар буе. Чын иҗат кешесе һәр вакыт остазларыннан үрнәк ала. Композиторлар арасында менә академическая музыканы алсак, эстрада түгел. Мин бик күп Рөстәм Яхинны тыңлаган. Һәм бик күп аның теге әсәрләрен үзем уйнап. Ни өчен? Чөнки аның язган әсәрләре алар матур. Алар шундый романтичный, теге просто матур, теге даже теге үзең уйнамасаң да бер теге романсларны тыңласаң, матур итеп яза иде вообще. Аннарысын французский композитор Марис Равельнең әсәрләрен тоже бик яратып уйнаганым да, тыңлаганым. Безнең эстрадный композиторлар арасыннан алсак Костя Меладзе. Марат Мухин һәр нәрсәдән илһам алып яши. Илһам нәрсәдән алам? Вообще любой әйбердән. Вот идән чыгасың, погода имя безнең теге кояшлы көн булса, сразу теге настроение күтәрелә. Берәр кеше белән матур итеп телефонда сөйләшсәң, тоже теге настроение әйбәт. Бу көннәрдә композитор, аранжировка остасы Марат Мухин 17 сентябрьдә булачак концертына ныклап әзерләнә. Концерт өстенә бик күп эшлибез, менә кичәдә студиядан 3 сәгать эштә киткәнем, бүген менә иртүк уже монда бик эшлибез, әзерләнәбез. Яңа җырлар, бик күп яңа җырлар була, яңа кызык номерлар була, бик күп кызыклы әйберләр була сценарий буенча. Һәм без тамашачыларыбызны концертта көтеп калабыз. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Хатын-кыз күрке яулык, ә яулык күңел көзгесе дигән гыйбарә яши. Чыннан да татар хатын-кызлары яулыкны милли гореф-гадәтләргә туры китереп бөркәнгән. Хәзер исә яулыкны заманча итеп бәйлиләр. Бик күпләр яулык бәйләү күнекмәләрен татар эстрадасының популяр җырчысы Гүзәлемнән өйрәнә. Бүген ул студиябыз кунагы. Гүзәлем, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Чынлап та менә сезнең күлмәкләрегезгә берсеннән-берсе матур яулыкларга карап, сыкланмый мөмкин түгел. Һәм чынлап та менә яулык бәйләү
киенү үзенә күрә бер сәнгать әсәре кебек. Сезнең башкаруда дип әйтгәндә. Менә бу осталыкка ничек, кайдан өйрәндегез? Сез беләсезме, ул тарихны инде мин сөйләгәнем бар, сораганнары бар. Менә без өйләнешкәч Салават белән, бу бер 7-8 ел элек, без бит инде белән бергә эшли башладык та, теге мәҗлесләрдә алып барабыз бит инде шул вакытта никахларны банкетный залларда үткәрә башладылар. Һәм безгә бит инде бу чарага дип әйтгәндә никахка теге образда булырга кирәк бит инде. Башта яулык булырга тиеш бит инде, күлмәк ябык булырга тиеш. Хәзер эзли башладым шундый образ матур булсын дип инде һәм таныштым. Безнең әле ул вакытта мода, мусульманская мода әле күтәрелеп кенә килә иде. Бик танылган дизайнер Зарина Бабаджановага бардым да, шунда инде иң беренче шушы озын матур күлмәк киеп карадым һәм ул миңа тиз арада шундый матур тюрбан бәйләп бирде. Менә шулай инде. Тик булай итеп түгел, шундый современный иттереп инде. Ул үзе шундый восточный женщина дип әйтгәндә русча әйтмешли. Һәм мин шундый шаккаткан идем. Ничек шулай тиз матур тюрбан бәйләп була микән? Һәм Салават та инде миңа карагач, шундый матур дип инде теге сокланган иде. Вот шул моменттан мин гашыйк булдым. Ул яулыкны шулай тюрбанга бәйләү ысулына һәм аңардан менә нәкъ аңардан өйрәндем шулай ничек энәсез бер нинди булавкасыз нисез менә шулай тиз генә 1-2 минутта төрле тюрбаннар ясап була дип инде. Һәм шунысын әйтергә кирәк, сез аны бит әле үзегез генә өйрәнеп калмагансыз, сез аны башкаларга да өйрәтәсез. Менә монысы инде тагын да яхшы. Ул инде менә социаль челтәрләрдә мин шундый образларда чыга башлагач, теге миңа язылган подписчиклар инде һәрвакыт сорыйлар, гүзәлем, сез ничек бәйлисез ул яулыкны шулай, каян аласыз сез ул яулыкларны дип инде мин һәрберсенә теге кибетләр исемен язып бирәм, менә шунысын моннан алдым, моны менә шулай бәйлиләр дип, анасын инде әйтәм, тукта әле, видео яздырып куя башладым. Нигә Instagram видеоинде. Шулай дизайнер бит инде бер генә төрен өйрәткәндер. Сез бит аның ничә төрле ысулын беләсез. Мин инде аннан соң теге шул интернетка кирип, YouTube'тан төрле шундый ысуллар карап инде, аннан соң үзем дә шунда экспериментировать итеп иде, әйтәм, аха, булай да матур килеп чыга икән дип, шулай видеоларга төшереп, ничектер менә шулай кирип китте инде ул. Мин үзем яңгач шушы нәрсә белән инде, матурлыкка, шушы тюрбаннарга ничектер үземнең тамашачы белән дә бүлешәсе килде инде. Менә шулай әкрен генә шулай кирип китте ул. Субханалла. Яулык матур булу белән бер рәттән хатын-кызны яман күзләрдән дә саклый бит. Менә сез моның көчен тоясызмы? Сез беләсезме, мин инде менә дингә килгәчтен хәзер яулыкны бит мин көндә бәйләп йөрим. Һәм хәтта менә без үз йортыбыз белән яшибез инде, ишек алдына чыкканда да мин яулыксыз чыга алмыйм, чөнки барыбер миңа кемдер күрә сыман, итә сыман, барыбер я капюшон булса да шунда инде йөгереп нәрсәдер теге шүпне интәсе булса, нәрсәдер анда машинага чыгып керәсе булса инде, минем өчен ул яулык инде хәзер белмим, ничек дип аңлатырга, ул хисләрне инде. Мин яулыксыз чыксам, мин теге шәрә чыккан кебек инде, уже шул кадәр күнеккән аңарга инде. Шуңа күрә минем өчен әлбәттә ул теге яман күзләрдән дә саклаучы әйбер. Әйе. Ансыз шунысын әйтергә кирәк, сез иң беренчеләрдән булып татар эстрадасына нәкъ менә яулык белән чыктыгыз. Ул вакытта тамашачы һәм гомумән иҗатташ дусларыгызны ничек кабул итте? Беләсезме, бар тик уңай комментарийлар белән иң беренче мин сәхнәгә менә шулай тюрбан бәйләп чыктым. Ничәнче ел булган микән ул? 15нче микән, 14нче еллар микән? Болгар радиосы премиясы булды, үтте безнең пирамида залында һәм анда шундый тема иде, милли стильдә булсын дип әйттеләр инде безгә артистларга һәм как раз шушы премияда ул елны дизайнер буларак Зарина Бабаджанова булды һәм артистларны ул киендерде инде, шулай дисәк була инде. Ләкин мин костюмны аңарда тектермәдем, ләкин минем шулай ук шундый заманча костюм иде, ябыграк дип әйтгәндә һәм шунда мин тюрбан бәйләдем инде, костюмга туры китереп инде чыктым тюрбанда сәхнәгә әле беренче тапкыр, ләкин мин әле анда намаз укымый идем, просто минем образ шундый иде инде. Без шулай чыгыш ясадык Салават белән һәм шул нидән соң, шул чыгыштан соң шул хәтле күп миңа матур комментарийлар килде, хәтта күпләре шатланган иде, сез намаз укый башладыгызмы әллә дип инде шундый анда инде Салават укый башлаган иде һәм күбесе уйлады мин артыннан дип инде укый башладым дип инде. Ләкин мин әле анда ул мусульман образларын, менә шу тюрбаннарны я кия идем, я сала идем, теге менә шулай русча әйтмешли примеряла этот образ на себе инде һәм
шулай әкрен-әкрен генә кіріп киттем. Һәм хәзер инде сез иҗатта да бик матур итеп менә шулай яулы һәм Тырышабыз инде. матур күренекләр белән йөрисез әйе. Иҗатыгыздагы уңышлар турында да сөйләшик. Менә яңа концерт сезоны инде башланып китте. Әйе. Нинди яңалыклар белән керәсез? Безнең сентябрь айы бит инде ул гомумән татар эстрадасы өчен ул яңа сезон һәм без инде аңа җәй көне, җәй вакытында инде әзерлибез. Клиплар да төшерәбез, җырлар да яздырабыз. Клип төшерергә өлгермәдек, ләкин җырлар яздырдык, яңа дуэтлар һәм шуларның берсе ул Яшә әнием дигән әниләр турында бик матур җыр чыгачак Алла бирсә инде һәм Әниләр көненә ахры саен әйе, әзрәк шунда да туры килә әле ул. Менә хәзер чыгара башлагач инде аны. Менә әйтәсем килә, әниләр турында бит инде күбрәк безнең моңсу шундый җырлар чыга инде. Бу безнең шундый средний темпта более шундый позитивный формада инде яздырылган дуэт. Ханым аның сүзләре дә бик матур һәм клибын да төшерәбез Алла бирсә менә октябрь башында планлаштырып куйдык. Һәм Алла бирсә төшерәчәкбез үзебезнең әниләребезне. Ул теге истәлек булсын дип тә инде һәм шундый матур клип чыгарга тиеш Бик дип матур. өметләнәбез. Гомумән сезнең иҗатыгызда әниләр турында җырлар Бар, әйе, бар. Юбилей турында да яздырган идек, безнең дуэтыбыз бар. Минем үземнең җырым да бар әни турында. Безнең татар эстрадасында әниләр җыры һәр вакыт я хит була, я шундый теге сорыйлар инде, чөнки безнең татар эстрадасы ярата шундый җырлар, туган як турында, әниләр турында, гаилә турында, шундый индидер воспитательный работа. Аннан соң без әле менә яулыклар темасына әйләнеп кайтсак, менә бүгенге яшьләр яулыкны матур булганга кияләр, ләкин берникадәр вакыттан соң салалар. Менә монысы әлбәттә инде күңелне бераз телә. Яулык бәйләр алдыннан сез аларга нинди киңәш бирер идегез? Менә нәрсәне иң беренче чиратта истә тотарга тиеш алар? Аңладым сорауыгызны. Гомумән яулык бит инде ул соңгы арада бу мөселман модасы шулай гел нык күтәрелеп китте. Әмма хәзер безнең Казаныбызда гына әллә ничә дизайнер шундый менә моданы чыгара торган. Һәм инде яшьләр арасында да мөселман кызлары бик күп. Гомумән әйтәсем килә, яулыкны мөселман кызы гына түгел, аны барлык хатын-кыз да киеп йөри ала, тюрбанга да бәйли ала, былай да бәйли ала. Ул бит инде женский аксессуар дип әйтик инде. Ул теге былай просто теге намаз укымаган кыз бәйләп йөрсә, анасын салса аның эше инде. Менә инде дингә килеп, яулык бәйли башлап йөреп, аны инде аңларга кирәк. Иң беренче нәрсә өчен син киесең ул яулыкны. Мин мәсәлән үземнән чыгып әйткәндә, мин аны теге салаватка ияреп, менә мин аның хатыны мин киергә тиеш дип кимәдем. Мин аны үз күңелем белән Аллаһ Тәгалә шулай кушкан дип, аның менә Коръәндә язылган сүзләрен тыңлап, аны күңелең белән кичереп, һәм аның өчен, аның ризалыгы өчен дип яптым мин үзем. Һәм инде салганда да бик уйлап эшләргә кирәк бу эшле. Алла сакласын, андый ситуацияларда инде төрле ситуациялар була. Мин теге бер кызны да гаепләп әйтә алмыйм. Чөнки мин аның тормышын да белмим, ни кичерешләр иткәнен дә белмим. Ну менә миңа калса инде бик уйлап эшләргә кирәк инде теге ябынган вакытта да һәм салган вакытта да бик нык уйларга кирәк. Бик дөрес киңәшләр, бик зур рәхмәт Гүзәлем. Бүген безне башлаганыгыз өчен һәм шундый файдалы киңәшләр биргәнегез өчен. Һәм әлбәттә менә яулык бәйләү күнекмәләрен сезнең социаль челтәр битләрендә дә карап өйрәнеп була. Шул файдалы. Рәхмәт чакыруыгызга, барыгызга да яхшы кәефләр. Рәхмәт бик зур. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.